җәмәгать менә әйтеп китәргә кирәк, шушы кабердәге сорауларга җавап бирер өчен дәген кеше әйтергә мөмкин. Менә үлер алдыннан гына мин аларны искә төшерәм дәген, шу сорауларга җавап бирермен дип. Юк җәмәгать, алай гына булмас. Кеше ничек итеп хадистә килә, аңа сорау биргәндә, мин ишетә идем, кешеләр шулай әйтәләр иде, һәм мин дә шулай кабатлы идем дип әйтерде. Ягъни ул кеше җәһәннәм әһле булыр. Әмма шу сорауларга, өч сорауга җавап бирер шул кеше генә. Кем дә кем шушы гыйлемне белде, һәм шушы гыйлем белән яшәде, һәм шушы гыйлемгә дәлилләрен белде, шу дәлилләргә таянып җавап бирде. Шундыктан галимнәр әйтәләр, шу сорауларга җавап бирү өчен дәлилләрне белергә кирәк дип. Әмма кайбер кеше әйтергә мөмкин, мин бит инде бу дәлилләрне һәрберсен әйтеп бетерә алмыйм. Бигрәк тә гарәпчә, яисә аятта ничек килә, яисә хадистә ничек килә икән, барысын әйтә алмыйм. Юк, галимнәр аңлаталар. Син шушы дәлилләрне йөрәгеңдә тоерга тиешсең, йөрәгең аша үткәрергә тиешсең. Ягъни, менә хәзер син бу гыйлемне өйрәнәсең, шу дәлилләрне ишетәсең, һәм синең йөрәгеңдә иман, ышану уяна. Менә шул инде җитә диләр галимнәр. Хәтта кешегә кай вакыт үткәч сорасаң да, ул аның дәлилләрен искә төшермәскә мөмкин. Әмма ул әйтә, мин моны өйрәнгән идем, һәм мин беләм, минем иманым шушы дәлилләргә таянган дип. Шунлыктан менә шу йөрәк аша үткәрү, шу йөрәк аша шуны тою, бу инде шу дәлилләрне тою җитә кабердәге шу сорауларга җавап бирер өчен. Шунлыктан Ибн Каййим рахимахуллаһ әйтә, әл-илм ди, ул өч өлешкә бүленә ди. Беренчесе Аллаһ субханаһу ва тааля белән бәйле гыйлем. Ул инде акыйда булсын, иман мәсьәләләре булсын. Икенче төрле гыйлем ул халал һәм харам турында гыйлем. Нәрсә безгә ашарга ярый, нәрсә киергә ярый, нәрсә ярый, нәрсә ярамый, нинди ит ашарга ярый, нинди ашарга ярамый. Монысы халал һәм харам дигән. Өченче гыйлмул фадаил. Ягъни ничек итеп хәерле эшләр эшләргә, ничек итеп яхшы булырга, әхлак, әдәп, бу шуның турында бәйле гыйлем. Һәм Шейх Салих аль-Худайси әйтеп китә, чынлыкта шушы Аллаһ субханаһу ва тааля булган гыйлем, әгәр дә ул дәлилләргә таяна икән, бу кеше гыйлем алганда инде ул барлык шөбһәттән ерак була. Чынлыкта, әгәр дә кешенең гыйлеме булмый икән, кеше Аллаһ субханаһу ва тааля гыйлеме бик зәгыйф икән, нинди генә кичкенә шөбһәт килсә дәген, ул кеше инде диннән чыгып китәргә мөмкин. Аллаһ субханаһу ва тааля дөрес гыйбадәт кылмаска мөмкин. Әгәр дәген кеше шушы гыйлеме әз булса дагын, әмма дәлилләргә таянган икән, инде ул Аллаһ субханаһу ва тааляга чын иман белән гыйбадәт кыла, һәм зур шөбһәтләр килсә дәген, инде аңа бернинди зыян ясый алмас. Шунлыктан гыйлем ул ди асыл булып тора. Безнең бәхеткә ирешү, бу дөньяда һәм ахирәткә зур уңышка ирешү, ул безнең шуңа асыл булып тора. Шулай ук гыйлем ул нур. Һәм Аллаһ субханаһу ва тааляга илтә торган дөрес юл булып тора.